إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه barcha ғаламларны юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннарысын сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аллаһ Тәгаләгә тиешле рәвештә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 214-нче аятында әйтә: "А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum." Әллә сез җиңел генә Җәннәт бакчаларына кирмәкче буласызмы? Бит сезгә әле сезгә кадәр яшәгән мөселманнарга килгән сынаулар килмәде ди. Аллаһ Тәгалә безгә үзенең бәндәләренә мөрәҗәгать итә һәм әйтә: "Әллә сез ди, сезгә кадәр яшәгән мөселманнар үткән сынауларны үтмичә, алар күргән авырлыкларны күрмичә, алар кичергән хәсрәтләрне кичермичә, җиңел генә минем җәннәтемә кирмәкче буласызмы?" ди. Җәннәткә җиңел юл юк, җәмәгать. Җәннәткә чорный ход юк. Җәннәт җиңел түгел. Шуңа күрә бөтен кеше анда кирми. Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Массатхумул бәъса вад-дарра." Сезгә кадәр яшәгән иман ияләренә килде төрле авырлыклар. Килде аларга мохтаҗлык. Ашарга ризыклары юк иде. Киергә киемнәре юк иде. Вад-дарра. Тәфсирдә килә бу дарра зыян, зарар сүзе авырлыклар, авырулар дип. Килде аларга төрле авырулар. Вазулзилу. Һәм Аллаһ аларны селкетте. Зәлзәлә, җир титрәүгә дип әйтелә хәтта. Вазулзилу. Аллаһ аларны шул кадәр титрәтте ди. Хәтта яқула ар-расулу валлазина аману ма'аху мата насруллаһ ди. Һәм аларга шушы һәм башка авырлыклар ди килеп аларны шул кадәр селкетеп, дирелдәтеп тотты ди. Хәтта Аллаһның илчесе ди. Һәм аңа ияргән мөэминнәр мата насруллаһ, Аллаһның ярдәме кашан киләсең инде дип сорадылар ди. Шул кадәр авыр булды аларга ди. Шушы сынаулар аларны шул кадәр селкетте ди. Хәтта алар мата насруллаһ, Аллаһның ярдәме кашан киләсең инде? Җиңеллек кашан буласың инде дип әйттеләр ди. Ала инна насраллаһи кариб. Аллаһның ярдәме якын ди. Аллаһның ярдәме якын ди. Бакара сүрәсенең 214-нче аяты. Имам Саъди үзенең тәфсирендә яза. Шушы аятны тәфсирләп, әгәр кеше
Аллаһы Тәгаләнең динендә булса, Аллаһның кануннары буенча яшәсә, ул килгән сынауларны үтәргә тиеш. Ягъни сынаулар булачак. Гарантированно. Чөнки син кая? Син Аллаһ юлында. Чөнки син кая барасың? Син җәннәткә барасың. Син җәннәткә барасың. Шуңа күрә сынаусыз бу юл булмаячак. Ул сынауларны үтәргә тиеш. Әгәр ул сабырлык белән Аллаһының әмерләрен үтәп барса, шушы дин юлында килеп чыккан авырлыкларга игътибар итмәсә, артык игътибар бирмәсә, димәк, ул тугры мөмин һәм ул уңышка ирешәчәк диде. Әгәр ул сынауларны Аллаһының килгән сайын газабы дип күрсә, чөнки еш кына кешеләр бераз гына теше сызлап китсә дә, Аллаһ мине ни өчен газаплый микән инде? Мал мөлкәте кимесә, өйдә хатыны каршы әйтә башласа, балалары каршы килсә, шундук Аллаһның газабын күрә башлый. Мин нишләп мине газаплый микән инде дип. Әгәр дә Аллаһның газабы дип кабул итсә, килгән авырлыклар сәбәпле туры юлдан тайпылса, ягъни бу аның авырлыклары тақвалыгына зыян китерә. Аллаһның әмерләренә җиңел карый башлый. Аллаһның харамларына җиңел карый башлый. Әгәр сынаулар аңа барган туры юлында кымау шауласа, шушы килгән сынаулар, димәк, аның үзен диндә күрсәтүе ялган ди. Димәк, ул үзенең мөселман дип әйтүе, үзен мин дип әйтүе, мин дин юлыннан барам дип әйтүе ялган ди. Аның үзен диндә күрсәтүе ялган ди. Чөнки бүген тормыш җиңел, мин мөселман ди. Бүген тормыш бара, сәүдәсе бара, эше бара. Дин кануннары аның сәүдәсенә, аның тормышына зыян китерми кебек күрә, ул үзен мөселман ди. Ләкин бүген сынау килде. Әзрәк кенә аның мал мөлкәтенә төште, тормышына зыян килде, карьерасын җимерде. Шундук нәрсә? Тақвалык юлыннан, иман юлыннан тайпыла. Аның үзен диндә күрсәтүе ялган ди. Чөнки иман ул кешенең матур сөйләгән сүзләренә, изге теләкләренә генә нигезләнми ди. Иман кешенең гамәле белән яки раслана, яки кире кагыла ди. Кеше үзен иманлы дип әйтә икән, димәк, ул үзенең иманын яки раслый, подтверждает своими делами, кылган гамәлләре белән, яки кылган гамәлләре белән нишли? Иманын инкар итә. Ул мин мөселман ди, ләкин киресен эшли. Шуңа күрә мөселман үзенең мөселманлыгын яки гамәл белән раслый, яки кире кага диде Имам Сагди үзенең тәфсирендә. Азиз кардәшләрем, соңгы вакытларда күп кенә туганнарыбызның, күп кенә кардәшләребезнең һәм гомум кешеләрнең безнең илдә генә түгел, башка илләрдә, башка илдә яшәүче кардәшләребез белән язышабыз, сөйләшеп торабыз, шулай бит, күрешмәсәк тә, авырулар белән сынауларын күрәбез. Кем инде авырып терелгән, алар безнең арабызда да бар. Алхамдулилла, Аллаһ шифа биргән. Кемдер терелә алмады, шулай бит, урыны җәннәттә булсын. Авырып терелгәннәребез, алхамдулилла, сынауны үттем дип юаналар. Авырмый калганнарыбыз, миңа әле тимәде ахыры дип куаналар. Кемдер бәлки җәмәгать, чөнки монда бит без һәрберебез сыналабыз. Авырганнар да, авырмаганнар да. Бәлки авырмый калган кардәшләребез авырмагач үзләрен башкалардан яхшырак дип тә уйлыйлардыр. Бәлки изгерәк дигән фикерләр дә килеп туадыр. Менә монда җәмәгать без мөселманнар белергә тиеш. Аллаһ Тәгалә авыру белән сыналган бәндәсен күбрәк яратамы? Әллә авырудан имин калдырганын күбрәк сөяме? Менә моны Аллаһ үзе генә белә. Кемгә авыру тиде, һәм ул шушы авыру сынавын үтеп, бүген аякка басты, ул хәерлерәкме? Әллә авырудан имин калганымы? Әллә авыруга ирешеп, Аллаһ хузурына шушы авырудан киткәне хәерлерәкме? Кайсысы хәерле? Валлаһи җәмәгать, моны без белмибез. Моны Аллаһ гына белә. Моны Аллаһ үзе генә белә. Ләкин һәр кем сынала. Абдул Малик
İbn Абжар рахимахуллах әйткән, бу дөньяда һәр кеше сынала. Кемдер гафият белән, гафият дигән сүз, ул имин калу. Ягъни авыру булса, авырудан имин калу, кытылу. Мохтажлык булса, мохтажлыктан кытылу. Ниндидер авырлык булса, авырлыктан имин калу. Ягъни җиңеллек, сәламәтлек, иминлек, байлык, муллык. Менә бу bütün кирәкмәгән авырлык китерә торган нәрсәләрдән имин калу, благополучие дип әйтәбез минданы, гафият дип атала. Шуңа күрә ваафини дибез. Ике сәҗдә арасында басканнан соң, турып утырганнан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер дугасында ваафини дип, ягъни Раббигфирли вархамни варзукни, Раббым мине гафу ит, мине ризыкландыр, дәрәҗәмне күтәр, мине төзәт, һәм бер сүз ваафини, миңа гафият бир, кытылдыр мине дип. Әлбәттә без Аллаһтан җиңеллек сорыйбыз. Шуңа күрә галимнәребез дә сабырлык сорамагыз, гафият сорагыз дип әйтте. Шуңа күрә Абдулмалик ибн Абжар әйткән, һәр кеше сынала. Кемдер гафият белән, ягъни авыру бар иде, ул аннан имин калды. Мохтажлык килә кемгәдер, ул мохтажлыктан имин булды. Кемгәдер бәла каза төште, ул имин калды, гафият. Ләкин ул да сынала ди. Нәрсә белән? Ничек шөкер итәр дип ди. Ягъни Аллаһ аны имин калдырды, шөкер итәме, юкмы? Шуңа күрә ул сынала шуның белән. Бәла килгән кеше ди, ул сынала ничек сабыр итәр дип ди. Шуңа күрә bütün кеше сынала. Кемдер авырлык белән, кемдер җиңеллек белән. Ләкин нәтиҗәдә җәмәгать бар кешеләр әллә нинди авырлыкларны сабырлык белән, күңел ризалыгы белән үтеп чыгалар. Һәм мәктәптә дневникка 5лек куйган кебек аларга 5лек куя Аллаһ Тәгалә. Һәм иншалла җәннәтен бирә. Кемдер җиңеллеккә шөкер итә алмыйча, кемдер сынауны үтә алмый халак була. Шуңа күрә татарда да шундый әйтем бар: михнәткә түзеп була, рәхәткә түзеп булмый дигәннәр. Бик күп кеше авырлыкка түзә, бик күп кеше җиңеллеккә түзә алмый. Ләкин һәркем сынала. Әгәр дә авыру без уйлаганча кайвакыт кешенең гынахлы яки изге булуына карап килсә, мөхтәрәм җәмәгать, иң изге бәндәләр, Аллаһның иң яраткан затлары, пәйгамбәрләр бер кашанда авырмас иделәр. Ләкин без күрәбез Коръәндә Әйүб галәйһиссәламның авыруын. Без күрәбез сирада сөйкле пәйгамбәребезнең күп төрле, күп вакытлар авырып, интегеп, шушы авырулардан газап чигеп яткан вакытларын күрәбез. Гомумән, biz bilәбез, кешелек тарихында иң авыр сынаулар кемгә килде? Пәйгамбәрләргә килде. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән хатыны сорагач, кемнәр алар? Әшәддун наси бәләән дип, ягъни кешеләр арасында иң зур авырлыклар кемнәргә килә дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әл-әнбия диде, пәйгамбәрләргә диде. Аннарысын кемнәргә? Шуларга ошаганнарга, аннарысын шуларга ошаганнарга. Син иманың белән, тақвалыгың белән, үзеңнең гыйбадәтең белән ни кадәр пәйгамбәрләргә якын булсаң, димәк, Аллаһның сөннәте сиңа да тия, сынаулар сиңа да була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек әйтте? Кем динендә нык булса, сынауы да нык була. Кем динендә зәгыйф булса, аның сынауы да шул дәрәҗәдә, зәгыйф дәрәҗәдә килә. Хәтта авыруга килгәндә дә Пәйгамбәребезнең дә башы авыртты. Пәйгамбәребезнең дә аркасы авыртты. Пәйгамбәребезнең дә кулы аягы авыртты. Шуңа күрә ул пәйгамбәр булды дигәч тә авыртулардан имин дигән сүз түгел. Хәтта ул гына түгел, җәмәгать. Хәдисләрдә килә, пәйгамбәребезнең башы авыртса, безнең башыбыз авырткан кебек кенә авыртмады. Аның башы безнекеннән ныграк авыртты. Пәйгамбәребезнең эше авыртса, безнеке кебек кенә авыртмады. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһка якынрак, аның дине безнекеннән ныграк, шуңа күрә сынауы да безнекеннән артык булды. Бухари риваятында килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм авыргач, чирләп ятканда Ибн Масгуд аның хәлен белергә килә. Һәм Пәйгамбәребезнең авыртудан калтыранып, интегеп ятканын күрә. Кайвакыт җәмәгать без балаларыбызның авыртканын күреп, аның булдырып булса, авыртуын үземә алыр идем дип әйтә әтиәниләр. Шулай бит? Менә булдыра алсам, баламның интекмәсе өчен авыруын алыр идем дип. Ни өчен? Бу әтиәнинең баласына булган рәхмәте.
шәфкате бу. Бала бик кадерле. Күз алдына китереп булмый сахабалар Пәйгамбәребезне ничек яраттылар. Пәйгамбәребезне алар яраттылар әтисеннән, әнисеннән, әбисеннән, бабасыннан, хатыныннан, иреннән, баласыннан, үз-үзеннән артык яраттылар. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең авыру белән интегеп ятуын күрү аларга бик каты авыр иде. Үзе авыртуга карый да авыр иде. Һәм Ибн Масгуд радиллаһу анху сөйкле Пәйгамбәребезне күреп: "Я Расулаллах, син бик каты авыру белән авырыйсың бит", диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аңа җавап буларак: "Мин сезнең арагыздан ике кеше авырган кебек авырыйм", диде. Ягъни миңа килә икән авыру, ике кешенең авыртканы кебек миңа килә, диде бер үземә. Ике тапкыр күбрәк килә, диде. Һәм шуннан соң аның сахабасы нәрсә диде? Димәк, сиңа савабы да ике тапкыр күбрәкме, диде. Әгәр дә син авырткач ике тапкыр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Әйе, нәкъ шулай", диде. Кайсы гына мөселман бер энә төрткән кадәр яки артыграк авырту кичерсә, ди, агач яфракларын кыйган кебек, Аллаһ ул кешенең гынахларын кыя, диде. Ягъни бер энә генә, хәтта шәүкәте дип килә. Энә генә кадала икән, мәсәлән, энә кадалган кебек, яки әзрәк күбрәк, шундый җиңел генә, мәсәлән, укол казыйлар хәзер, шулай бит. Кемдер курка шундан, ул бит җиңел нәрсә, укол казау гына. Менә шушының кадәр генә авыртса да, ди, әзрәк артыграк, Аллаһ ничек агачтан яфракларны кыйса, ди, үзенең бәндәсеннән гынахларын кыя, диде. Бу Бухари риваятендә килә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу сорау безгә булырга тиеш. Кемне Аллаһ күбрәк яратасың? Авырып ятканнымы? Әллә сәламәт калганнымы? Беребез дә Аллаһтан сынау сорамыйк. Авырып ятканнарга шифа сорыйк. Ләкин кемнәр авырып ята, мин аларның күңелләрен күтәрәсем килә. Чөнки безне хутбәләрне бүген телефон аша да, YouTube аша да карыйлар. Аллаһ Тәгалә аларны онытты. Аллаһ аларны яратмый дигән сүз түгел. Аллаһ аларны ярата. Әгәр дә иманы нык булса, әгәр дә телендә Аллаһны зикр итү булса, бәлки басып тәһаҗҗүдләр укырлык, уразалар тутырлык хәле булмаса да, калбендә, телендә Аллаһ булса, күңелендә иманы булса, Аллаһ аларны ярата. Һәм аларны бәлки яратадыр, нимәгәен? Безгә карый күбрәк тәген. Безгә карый күбрәк тәген. Бу Аллаһның сөннәте, бу Аллаһның әмре. Умар ибн Хаттаб радиллаһу анху әйткән: "Миңа Аллаһы Тәгаләдән нинди генә сынау килсә дә, шул сынауда Аллаһының миңа булган 4 ниғмәтен күрдем", дигән. Карагыз. Гадәттә безгә авыру килсә, без зарланырга тотынабыз. Нигә мин Аллаһ яратмый, нигә Аллаһ мине шулай итә, тегеләй итә дибез. Ләкин сахабалар Аллаһының биргән сынавында да ниғмәт күргәннәр. Карагыз, нинди генә миңа сынау килсә дә авырлык. Димәк, Аллаһ нәрсәсендер алган аның. 4 ниғмәт күрдем шушы авырлыгымда, дигән. 4 ниғмәт, 4 байлык күрдем, дигән. Беренчесе, бу сынауның динемдә булмавын, дигән. Кемнеңдер башы авырта. Кемдер машинасын бәреп киткәннәр. Кемнеңдер сәүдәсе бармый. Кемнеңдер акчасы кимегән. Ләкин бу сынаулар дөнья сынаулары. Кемнеңдер Аллаһ намазын алган. Кемнеңдер Аллаһ тақвалыгын алган. Менә бу дин сынаулары. Шуңа күрә дөньяви нинди генә сынау килсә дә, Умар ибн Хаттаб сөенә идем, ди. Динемдә булмаган өчен сынау, ди. Дөньямда булган өчен, ди. Хәтта җәмәгать сөйкле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Имам Тирмизи риваятендә килә, Абдулла ибн Умардан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуа кылды. Үзе һәм сахабалар өчен. Бу зур дуа. Иншалла аны мин инде WhatsApp-тан язып җибәрәмен ул дуганы. Кемнәр теле карарлар группадан. Шул дугада шундый юл бар, бөтенесен укымыйм. Вала тадж'ал мусибатана фи динина. Я Раббим, безне шуннан сакла дигәндә, Аллаһның элчесе шушы сүзне әйтте. Безгә нинди генә авырлык бирсәң дә динебездә бирмә, диде. Ягъни дөньяда бир, ләкин динебездә бирмә, диде. Шуңа күрә кемнеңдер Аллаһ малын алды. Кемнеңдер әле бит малың алса да намазың бар синең. Әлхәмдүлилләh, нәрсәңдер авыртса да син бүген Аллаһка гыйбадат кылучы. Синең бүген тақвалыгыңны алмады Аллаһ Тәгалә. Акыйдыңны алмады Аллаһ Тәгалә.
Kur'an'ını almadı. Şuna göre siyin. Kimningdir Allah imanını aldı. Kimningdir Allah namazını aldı. Nice yıl yauluk beylep yürgen müslime başından yaulug'un salıp o'zin şunu videoga tushirib Instagramga koyup maqtandı. Ham o'zi kibik Allah imanlarin olgan kishilar shunga loyiq dizeler. Mine buldurasın diler. Bu bit Allah ana zo'r sınav berdi. Bu sınav cemaat onun imanı taqvalığında keldi. Şuna ko'ra Peygamber sallallohu alayhi vasallam dunyoga sabr etarmiz dedi, lekin dinimizde birme bu ağırlıklarını dedi. Umar ibn Hattab en birinchi suyunishim şol bo'ldi deydi. Dinimde tugul, dünyamda keldi deydi sınav. Şuna suyundim. İkincisi, nindegina ağırlık kelsa da bu menga bit Allah tagında ağırragın bir alaydı, birmedi bit deb suyundim deydi. Qaragыз nechik suyungan. Allah kimningdir malın kemitdi, kimdir bütünlöy oşarga yo'g'anin, kiyiriga kiyimi yo'q. Kimningdir Allah balasını aldı, kimningdir bütünlöy gailasiz kaldı. Kimdir mashinasini berib ketdi, rahat tugul, hozir yasatirga kerak, tigisi bisi. Kimdir yo'ldosh ol mashina bilan berilib bo'ldi. Boshing esanmi? Boshing esan, alhamdulillah degan. Allohga shukr et. Şuna ko'ra nindigina ağırlık kelsa da tag'inda ağırrag'in bermaganga suyunaydim, bu zo'r ne'mat uchun shukr etayim dedi. Şuna ko'ra kimningdir ağırtudan hali yo'q, kimdir o'rin ustida yata. Shulay bit. Üçüncü suyunishimday, sınavi kelsa da ko'ngil rizalığından mahrum etilmedim dey. Yani nindigina sınav kelsa da Allah menga rizalık berdi dey. Rizalık berdi dey. Şuna ko'ra şuna suyundim dey. Ham jamaat chindan da ko'ngil rizalığı bu zo'r ne'mat. Kimgadir qarag'iz. Turmushda Allah ne'mat bera, hamon rizo tugul. Tag'in bera, tag'in rizo tugul. Tag'in bera, hamon shukr etmay. Kimgadir Allah kimningdir ne'matini ola, ol alhamdulillah deb ayta. Tag'in ola, tag'in alhamdulillah deb ayta. Mansı ne'mat kelib de rizo tugul. Mansı ne'mat keta, ol hamon rizo. Şuna ko'ra jamaat nindigina sınav kelsa da Allah mendan rizalık ne'matini olmagan için suyundim dey. Ham dörtünchisi, nindigina ağırlık kelsa da suyundim. Men Allah'ның ajrin umid etem dey. Men Allah'ның savabını ümitlenem dey. Ham bugün sana nindigina ağırlıklar kelsa da aldığında Rabbingning ajrlari, aldığında Rabbingning cennet bakşaları kütü. Şuna ko'ra nindigina ağırlık kelsa da dört ne'mat ko'raydim dey. Umar ibn Hattab şol ağırlıktan. Hem cemaat albatta galimlerimiz bik ko'p yoza. İmamlarımız bik ko'p xutballarda söyley şu ağırlarının faydaların. Ey cemaat, ajaban li amril mu'min. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mü'minning hali g'ajayib dedi. Nersegine erişse de olana hayırlı dedi. Şuna ko'ra en zo'r suyunishlarning birisi ağırıp yatkanda. Hatta ine qadalsa da günahların keşirilüge sebep bular. Tirmizi rivayetinde kile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, agar Allah bendesine hayırlılık tilese, anın dünyadagi g'azabını aşıqtıradi. Agar da bendesine naşarlık tilese, qilgan günahının cezasını tutqarlattıra, hatta kıyamet gününde biri üçün dey. Qaragız. Allah Müslümanını dünyada tuktata. Dünyada tuta. Günahasını işledi, şunduk dünyasında, malında, sağlığında olanı kurdu. Demek Allah nişli? O'zi bilan qaytuga azirli ana şistarda, hatta Allah huzuruna qaytganda günahsız bolsun için. Agar da Allah bir bandasine g'azab tilasa, to'xtatmayani. Bu dünyada tutmay, bu dünyada qilgan günahasının birmi g'azabın ne için qiyomatga qoldira. Qaytdi menim qarshima. Men senga shunda popolniy programma beraman deydi. Shuna ko'ra Peygamber sallallohu alayhi vasallam narsa dedi, hayırlılık tilasa, anın dünyadagi g'azabını aşıqtıradi dedi. Bu Tirmizi rivayetinde. İmam Ahmad rivayetinde kile. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, mümin erga ham mümine xotin qizga sınav keluvdan to'xtamasdi. Ol sınav kelir anın o'zinde deydi. Ya'ni sog'liq, salomatlik, ko'ngil tishinkiligi, ko'ngil xafaligi, turli sınavlar kele o'zimizda. Shulay bit. Anın balasında deydi. Ya'ni balası yoki tartibi buzilgan, yoki qarshayta, yoki itoati yo'q, yoki balası og'rib yota, balasında kelir deydi. Mal mülketinde kelirdi, akşası kimidi, sevdası bitti, kibiti to'xtaldi, tigisi kafası yopildi, ko'p sınavlar, shulay bit. O'zinde, balasında, malındadı, hatta kıyamette Allah qarshına kelib bosqandaning bir xatası da qolmasdi.
Қараңыз, Аллах аны шистартып бітірә, өзі қаршына қайтқаншы. Бұл хадис имам Ахмад риуаятында келеді. Шуңа күрә гүнахлар кешірілуге сәбәп. Жәмәғат динсізлер де ширлей. Білесіз ме, шуны юк ма? Аурулар да ширлей. Кәфірлер де ширлей. Ләкин ширләгән өчен аларга савап юк. Мөмин ширлей, инә казалса да, аңа савап, гүнахлары килми. Икенчесе, җәмәгать дәрәҗәңне күтәрә. Кай вакыт тормышта бик күп эшләр эшлисе килә. Таулар күчерәсе килә. Әмма сиңа кай вакыт Аллаһ тау күчерим дигәндә шундый ауру бирә, тауны түгел гәүдәңне дә күчерә алмыйсың. Шулаймы? Гәүдәңне дә күтәрә алмыйсың. Менә шунда ятасың урын өстендә. Хәзер сәламәт булсам, таулар җимерер идем, тигендә барыр идем, монда барыр идем. Тукта, уйлан бераз гына. Аллаһ Тәгалә синең каршыңда бер ишекне япкан икән. Димәк, ул сиңа хәерлерәген ачкан. Син белмисең, Аллаһның рәхмәте хәзер синең тау күчереп йөрүеңдәме? Әллә менә монда сабыр итеп ятуыңдамы? Әбу Дауд риwayatында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әгәр кешенең Аллаһ куйган дәрәҗәсе аны узып китсә ди. Менә һәрбер кешегә Аллаһ дәрәҗә куйган. Һәм без ул дәрәҗәгә изге гамәлләребез белән менеп җитәргә тиеш. Ләкин кемнеңдер дәрәҗәсе зур ди. Һәм ул аның гамәлләрен узып китте ди. Ул анда изгелек белән таулар күчереп, кешегә ярдәм итеп менеп җитә алмый ди. Шул вакыт Аллаһ Тәгалә ди аңа сынау бирә ди. Аның тәнендә ауру тегесе бусы шулай бит, яки малында, яки баласында ди. Соңыннан ди Аллаһ шушы биргән сынауына аны сабыр иттерә ди. Заставит Аллаһ Тәгалә. Сабыр иттерә ди. Һәм нәтиҗәдә ул изге гамәле белән ирешә алмаган дәрәҗәгә шушы сабырлыгы белән ирешә ди. Шуңа күрә таулар җимереп, андый савапны ала алмаган иде. Тегендә эшләп, монда эшләп, тегеңә ярдәм итеп, моңа ярдәм итеп. Менә монда сынауга сабыр итте дә, шул дәрәҗәгә иреште. Шуңа күрә дәрәҗәсен арттыра. Һәм шуннан да җәмәгать күп кешеләр авырый. Сынауларга дучар була. Әмма төрле кеше шушы имтихан бүлмәсеннән төрле нәтиҗә белән чыга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әҗр савапның зурлыгы бәла казаның зурлыгы белән бәйле" ди. Никадәр авыр сынау булса, савабы да шул була. Кем разый булса, аңа Аллаһның ризалыгы булыр ди. Кем ачулы булса, аңа да ачу булыр ди. Ягъни кем Аллаһның сынавын ризалык белән кабул итеп үтә, сабыр итеп, ул Аллаһның ризалыгын ала. Кем ачу белән шушы ширгенә килде инде бөтен нәрсәне, шушы сынау гына булды инде. Менә шушы булмаса, шулай булган. Тәкъдир. Аллаһның әмре бу, риза бу. Сәбәбен кылдыңмы, кылдың, ләкин нәтиҗәсе булай булды. Аллаһ туктатты. Кем риза була, ул риза була. Кем ачулы була, аңа Аллаһның ачуы була ди. Һәм соңгысы җәмәгать искә төшереп китәсе бу килгән Аллаһыга якын булу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Кем авыру кайда, Аллаһ шунда диде. Ягъни Аллаһның рәхмәте, Аллаһның ярдәме. Һәм моңа дәлил Имам Муслим риwayatында килә. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешедән сорарды: "Әй бәндәм, әй адәм баласы, мин авырган идем, син килеп минем хәлемне белмәдең" дип әйтер ди. Шелтәләр. Шуннан соң кеше аптырап калыр. Ничек инде, я Раббым, син бит галәмнәр Раббысы. Ничек син авырып ятасың да, ничек мин синең хәлеңне барып белим ди. Шуннан Аллаһ нәрсә ди? Минем фәлән бәндәм авырган иде ди. Син шуның барып хәлен белгән булсаң, мине шунда тапкан булыр идең ди. Ягъни галимнәребез шушы хадистән нәрсә ди? Аллаһ авырулар белән бергә. Аллаһның рәхмәтен табасың килсә, бар шул авырулар янына. Менә бүген җәмәгать, әлбәттә, безгә килгән вирус, без аларның күбесенең барып хәлен дә белә алмыйбыз. Кемгәдер язабыз гына. Кемгәдер без хәтта ризык та тапшыра алмыйбыз. Больниста ятучыларга, ләкин бүген шунда хезмәт итүче, үзем беләм ничә мөселман, 5 намаз укучы, менә мондый сакал белән безнең врачларыбыз бүген шунда чыкмыйча, шунда яталар. Телефонда ала алмыйлар күбесе. Әйе, Аллаһ разый булсын алардан. Менә алар шунда Аллаһның рәхмәтен тапсалар иде. Аллаһның мәгъфиратын тапсалар иде. Авыру кайда? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Аллаһ шунда" диде. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәтен эзләүчеләр шуннан эзләгез диде. Һәм гомумән җәмәгать, авырулар кешенең менә бу дөнья куудан тукталып, берничә көн урын өстендә ятулар, түшәмгә карап, гадәттә тәмләп ашый торган ризыкның тәме булмаулар, күңел төшенкелекләре безгә җәмәгать бик күп уйланырга мәҗбүр итә. Бик күп фикерләргә, тормышка булган карашыбызны үзгәртергә мәҗбүр итә. Тормыш кыйммәтләрен карап чыгырга, төзәлергә, уйланырга һәм үзгәрергә мәҗбүр итә. Шуңа күрә Раббым Аллаһ
урын өстендә ятучыларга шифа бирсен. Раббим Аллах инде авырулардан Аллах хузурына кайтканнарга үзенең магфиратын бирсен, җәннәтләрен бирсен. Инде Раббим Аллах барыбызга да шифа биреп, сәламәтлек биреп, булган көннәребезне, булган көчләребезне итагатьтә, хәерле эшләрдә сарыф итәргә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.